Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılar. Siz Tataristan Яңа Гасыр kanalını карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы. Студияда Илдар Кыямов. Студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхим. Гәрәй Рәхим Григорий Васильевич Родионов 1941 елның 15 июлендә хәзерге Лениногорск районының Аналык Федотовка авылында туа. Казан дәүләт университетын, Мәскәүдәге Максим Горький исемендәге әдәбият институтын тәмамлый. Россия язучылар берлеге идарәсендә төрки әдәбиятлар буенча референт һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советында референт булып эшләгән. Танылган шагыйрь проза һәм драматургия өлкәсендә дә уңышлы иҗат итә. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы. Hayırlı gün Gərəy abı isəmiz. Hayırlı gün isəmiz. Ең беренче, әлбәттә инде яшьлек чорыннан иҗатка кергән дәврләрдән башларбыз. Менә мин хәтерлим әле үсмер чагымда Көннәр язга авышкач дигән повестигезне укыган идем. Менә ул автобиографик характердагы әсәрме? Повесть дип куйгач инде 100% автобиографик дип булмый, ләкин яртысыннан күбрәге ул минем үзебезнең гаиләнең, әти-әниләрнең минем мөхәббәтем, birinci muhabbetlerim turunda şen мәгънәсендә тормышчан. Менә оныттың бугай дигән әүвәлге җырларыгыздан булгандыр дип беләм, шул җырны хәтерлибез. Чөнки 70нче елларда ул искитмәле популяр иде, аны бөтенесе солдат вечерларында армиягә киткәндә җырлап китәләр. Гали Ильясов танытты бугай инде анаймы. Беренче әсәрләрдән име? Ул шигырь дип язылган иде. Гомумән әйткәндә ул җыр бик киң таралды сезнең әйтүегез буенча. Ләкин мин бер кайчанда шагыйрь буларак җыр тексты язам әле дип махсус җыр тексты язганым юк. Чөнки аның төрле сәбәпләре бар. Җыр тексты гына язу өчен аерым бер талант кирәк. Мин үземне җыр текстлары яза ала торган шагыйрь дип санамыйм. Укучы өчен язган шагыйрьнең җырга сыя алмый торган фикерләре, мәсьәләләре була. Җыр аны күтәрә алмый. Шуңа күрә мин бары тик шигырьләр генә язам. Әмма ләкин шул шигырьләр арасында җырга да яраклылары була икән дә, композиторлар моны карап, укып, шуңарга җыр язалар. Бу оныттың буай дигән җыр минем шын мәгънәсендә үземнең биографиямнан алып язылган шигырь булса да, ул бөтен кешеләргә дә хас фикерләр әйтелгән булып чыкты анда. Һәм ул җыр булып халыкка таралды. Әйдәгез сезнең җырлардан торган бер шәлкем тыңлап китегән. Сине уйласам, мине моңбасам, борчылып йөрим, инде ничә ай, күңелем сизә, назлы язларны, оныттың бугай, оныттың бугай, күңелем сизә, назлы язларны, оныттың бугай, оныттың бугай. Еракта калды, дәртләнеп ярсыз, җырлап үткән ул яшел тугай, кабатлап булмый торган чакларны, оныттың бугай, оныттың бугай. Мин Казанга җәя кайтып киләм, карый тәрәз йөзләре, назлап үтәм яңа Казан
1980-87 елларда Россия Язучылар берлеге идарәсендә Урал һәм Идел буе төрки әдәбиятлар комиссиясенең җаваплы сәркәтибе булып эшләгәнсез. Менә ул вакытта нәрсәләргә игътибар ителә иде Гәрәй абый? Ул вакытта әлбәттә инде без СССР дигән илдә яши идек. Һәм СССРның әдәбияты бөтен халыклар эчендә бер төрлерәк язылырга дип телиләр иде, җитәкчеләр. Бигрәк тә инде ул партия тормышы турында һәм башкалар. Ләкин без бит яши идек күп милләтле илдә. Хәзер дә шулай яшибез, Аллага шөкер. Һәм мин инде Россиянең төрки телләрдә язылган әдәби әсәрләре күп белү аркасында мине шунда эшкә алдылар. Һәм минем төп максатым шушы үзем эшләгән милли әдәбиятларга ничек тә булса ниндидер ярдәм итү, шул язучыларга ярдәм итү төп максатым иде. Төп максатым. Һәм әлбәттә инде беренче чиратта мин үзем татар шагыйре буларак татар әдәбиятына нык игътибар итәйдем. Татар әдәбияты рус әдәбиятыннан кала Россиядә икенче урында тора торган әдәбият бит. Шул вакытта, нәкъ шул вакытларда Кылгалинең 800 еллыгы булды. Аннан бераз гына үтеп Тукайның бәйрәме булды, бик зур бәйрәме. Шуларны мин чит илләрдә күрсәтергә теләп, ЮНЕСКОга махсус Кылгалинең һәм Тукайның әдәбияты турында бик яхшы материаллар җибәргән идем. Алар ЮНЕСКО Тукайның юбилеен һәм Кылгалинең юбилеен планга кертеп, бөтен дөньяда үткәрделәр. Бу минем шул Мәскәүдә эшләгәндә иң үземә ошаган казанышым дип саныйм. Шуннан да шулай дөньяга аваз салу. Инде менә Исә Болгар җилләре дигән киноның сценарий авторы да бит инде сез. Ул берникадәр соңарып кына чыкты кебек, менә бу фильм экраннарга шул кино турында әйтеп узыйк әле. Шактый гына. Бу кино безнең татар халкында, татар халкы турындагы сәнгать кинолары юк иде. Фильмнар юк иде. Шушы татар халкының гомуми тарихын күрсәтү максатыннан эшләнде. Ул 7 сериягә барып җитте. Менә бүгенге көндә минем өчен аеруча әһәмиятле булганы, ул да булса, моннан 1500 ел элек Болгарда, Болгар шәһәрендә татарлар ислам динен кабул иттеләр. Шушы ислам динен кабул иттертү өчен безгә бик зур белгечләр килде. Менә алар турында язып чыккан юл язмалар да бар. Менә шул юл язмаларга нигезләнеп, татарга ислам диненең 1500 ел элек кабул ителгәнлеге сентябрьдә үткәрелә быел. Шушы фильмны кабатлап күрсәтәсе килә. Иншалла, яңадан карарбыз. Менә сез соңгы елларда гомумән татар халкының тарихы белән дә кызыксына башладыгыз. Язучы кысаларынан гына сыймыйча дип әйтик микән? Ниндидер бу эзләнү, кубарлыктыр инде ул. Язучы кешегә үзенең туган халкының иң борынгы заманнардан алып бүгенге көнгә булган тарихын яхшылап белергә тиеш. Чөнки син язган әсәрне син үзең генә яки синең гаиләң генә укымый, аны бик күпләр укый һәм күп вакытта тәрҗемә ителгәч инде ул бөтен дөньяга чыга. Шуның өчен мин соңгы елларда татар тарихын ныграк өйрәнү юлына кирдем. Әле дөресен генә әйткәндә, татар тарихы бик ныгытып өйрәнелгән, инде бөтен дөньяга күрсәтерлек булып җиткән дип әйтеп бетереп булмый. Әле безнең татар тарихы турында бик күп әйберләрне халыкка җиткерәсебез бар. Әйтик менә бер гади гына әйбер. Татар дигән сүз язма рәвештә иң беренче мәртәбә кайчан язылган? Шушыны да без әле бүгенге көнгә кадәр чын-чынлап әйтә алмыйбыз. Әмма ләкин ул инде бар. Ул
Кытайның bir кул язмасында моннан 2030 ел элек татар дигән сүз язылган. Без шушыны үзебезнең халкыбызның дөньяда язма рәвештә беренче мәртәбә кулланылуы дип кабул итәргә тиешбез һәм үзебезнең тарихны шуннан башларга тиешбез. Алар сезнең үзегезнең бик кызыклы гына теория бар бит, менә милләтне саклап тора торган факторлар турында менә санап үтигән. Менә милләт итә торган факторлардан мин 4 факторны иң кирәклеләре дип саныйм. Әлбәттә, андый факторлар бик күп. Халыкның тормышы бик киң бит ул. Әлбәттә. Иң кирәклеләре беренче урында тора милләтне милләт итүче беренче әйбер ул туган тел. Туган теле булмаса милләт була алмый. Безнең татарның теле бик борынгыдан ana шул безнең исемебез әйтелгән чырларда ук инде татар теле яшәгән. Ул татар теле милли тел дип яшәгәнен әйтүче юк аның. Әмма ләкин тел булган бит. Әлбәттә. Кешеләр сөйләшкән бит үзара. Димәк, безнең телебез инде язма рәвештә генә булса да 2000 еллардан артык дөньяда тора һәм бу телне без сакларга тиешбез. Һәм бигрәк тә менә хәзер безнең халык санын алу башланачак. Шушы вакытта үзебезнең телебезнең туган тел булуы татарларныкы икәнлекне без расларга тиешбез. Икенчесе, минем уйлавымча, халыкны халык иткән әйбер ул җыр, музыка. Музыка бөтен дөньяда төрле халыкларның милли музыкасы аны милләт итеп саналучы итеп саный. Безнең җырларыбыз, татар җырлары бик борынгыдан алып бүгенге көнгә кадәр шул кадәр моңлы, шул кадәр рәхәт, шул кадәр күптә. Һәм ләкин безнең музыкаль яктан галимнәрнең музыка фәне турында бик тирән язулар юк дөресен әйткәндә. Безнең бигрәк тә татар музыкасын без саныйбыз пентатоника дип. Пентатоника мәсьәләсе әле 19 гасырда гына билгеле була башлаган фәнгә. Ләкин ул бит борынгыдан килгән. Татарның көе, татарның җыры, татарның моңы бик борынгыдан килгән. Ләкин ул күп әйберләре онытылган. Шушының аркасында, мәсәлән, моң дигән сүзебез безнең бик борынгыдан килгән сүз. Моң дигән сүзне без бер генә телгә дә тәрҗемә итә алмыйбыз. Һәм моң дигән мәгънәнең нәрсә икәнлеген аңлата торган бер генә фәнни чыгышта юк. Мин чын мәгънәсендә бу мәсьәләгә тирән керә башладым. Шуннан да безнең музыкабыз пентатоника. Ул греклар тарафыннан әйтелгән, ул 5 аваздан торган музыка дип атала. Һәм шушы пентатоника дип язылса да, борынгы вакытта бит ул пентатоника диелмәгән. Чөнки греклар гына әйткән аны. Үзебездә ничек булган ул? Ул нәрсә булган ул музыка, нәрсә булган? Һәм бүген без үзебезнең борынгы җырларыбызны, борынгы музыкабызны тыңлыйбыз да моңлы дибез. Нәрсә соң ул моң? Ул чын мәгънәсендә ул вакытларда ук булган пентатониканың иң бөек чагылышы. Димәк, моң дигән сүз пентатониканың бөек чагылышы дип кенә әйтергә кирәк. Һәм өченче фактор ул кием булса кирәк. Өченче фактор кием. Киемнәрдә милләт бик нык саклана икән. Мин төрле милләтләрнең киемнәрен карадым. Алар берсенә берсе бераз гына охшаган, ләкин һәр милләтнең үз киеме бар. Менә безнең татарның хәзерге киеме, ислам дине хәзерге киемен бик чистарткан, чип-чиста, матур киемнәр кия, кызлар да, җегетләр дә. Татарның милли киеме шушы ислам динебез чисталыгы белән бара. Ләкин бит ислам дине кабул ителгәнче үк татар булган, һәм аның киеме дә булган. Һәм бу кием бүгенге көнгә кадәр саклана дигән фикергә килдем.
Менә безнең гаиләдә моннан 300 еллар элек тигелгән менә шундый кием бар иде. Бу кием керәшеннәр киеме дип әйтәләр инде. Ләкин бу киемнең дингә бернинди уртаклыгы да юк. Христиан диненә дә бернинди уртаклыгы да юк. Ләкин борынгы татарның үзенең милли үзлекләрне саклый торган әйбер. Менә сез карагыз менә монда. Баш киемендә ике колакны каплаган, баш киеме каплаган, чәчләрне каплап торган. Безнең бүгенге ислам дине шулай хатын-кызга чәчләрне күрсәтергә ярамый. Димәк, бу борынгыдан ук килгән әйбер дип. Һәм менә түшендәге алтын, көмеш, бакыр һәм башка тимер акчалар шул кадәр күп җыела. Ни өчен ул керәшенгә бу акчалар кирәк булган? Юк, бу безнең борынгы төрки заманнарда ук килгән киемнәрдән килә. Бу мондый киемнәр әлбәттә башка халыкларда да бар, уграфиннарда да шаган киемнәр бар. Ләкин безнеке бөтенләй аерылып тора. Менә бу тәңкәләр, булар дөньядагы төрле халыкларның акчалары, дәүләт акчалары. Бу акчаларны ни өчен керәшен үзенә алып татар яисә үзенә алып шулай куйган? Чөнки татар горур халык беренчедән, икенчедән бай халык булган һәм үзенең шушы горурлыгын дөньядагы төрле халыклар белән дә аралаштым, алар белән сәүдәгә кирдем дип менә шул акчаларны җыйган һәм аларның алтын, көмеш булуларының үзенең байлыгын күрсәткән. Демәк, борынгы татарыбыз безнең бай һәм бик булдыклы кешеләр булган. Һәм 4нче фактор ул да булса хәрби. 4нче фактор милләт үзен үзе сакларга тиеш. Электән килә торган сугыш эшләре әле бүген дә сугышлар бетми дөньяда, дөресен әйткәндә. Сугыш эшләре борынгыдан милләтләр, халыклар ва халыклар арасында булган. Ләкин бит сугышчыны әзерләргә кирәк. Егетләрне сугышырга өйрәтергә кирәк. Безнең, мәсәлән, татарның бик сугышчы икәнлеге бөтен дөньяга билгеле, аның махсус рәвештә сугышчыларны әзерли торган уеннары булган. Сугыш уеннары. Ул да булса, хәзер инде татар борынгы заманнан җир эшкәртүгә күчкәчтен, җир эшкәрткәчтен уңышлар җыя башлагач, сабан сөрә башлаган, шул теге вакыттагы уеннарның бәйрәмен сабан туе дип кушкан. Соңрак куелганнан соң. Аңынчы бүтән сабан туе уеннары хәрби уеннар. Көрәш хәрби, сугышчының эше, тауга менү сугышчының эше, капчык сугышы, сугышчының эше, йөгерү, сугышчының эше һәм бигрәк тә ат чаптыру. Бу инде хәрби кешеләрнең ат белән сугыша торган заманнарында килеп чыккан әйбер. Шуңа күрә борынгы хәрби уеннарны санасаң, башка халыкларныкы, безнең татарныкы бүгенге көнгә кадәр сакланып килә. Менә бу безнең милләт дип санарга ирек бирә дип саныйм. Гәрәй бик зур рәхмәт. Шуннан да шактый кызыклы мәгълүматлар ишеттек. Сезгә 80 яшь дип әйтеп тә булмый. Шул дәрәҗәдә сез менә янып, кумарланып, әле эшлисез, сөйлисез, иҗат итәсез һәм алдагы көннәрдә дә шактый гына иҗат җимешләренә этәргеч булсын булар. Уңышлар теләп калабыз. Исәнлектә күрüşергә. Мин үземдә сизми калдым 80-гә җиткәнемне дә. Әле менә сезнең белән сөйләшкәндә кинәт кенә искә төште. Әле бит минем 50 яшьлек юбилеемне без бергә үткәрдек сезнең белән. Анда шул кадәр матур концерт булды, шул кадәр матур җырлар җырлар һәм бу кичәне сез алып барган идегез. Сезнең әле бик әйбәт, тәмле итеп сөйләшәсез алып барган идегез. Рәхмәт сезгә. Аңарга 30 гына ел үтте әле. Шул һәм шуңа күрә инде быел миңа да 50 тулды. Бик зур рәхмәт Гәрәй сезгә. Иҗади уңышлар телибез. Хәерле, матур гомерләр насыйп булсын. Рәхмәт сезгә дә шундый. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан халык язучысы Гәрәй Рәхим булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.